Бүгенге эшне таңга калдырма, ди халык мәкале. Нәрсәдер ашый башлагансыз икән, йотыгыз, нидер пешерәсез икән, утын көчәйтегез. Әгәр безнең тапшыруны карый башлагансыз икән, башкаларны да телеэкраннар каршына чакырыгыз. Сәлам, дуслар! ТМТV телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы һәм бүгенге кунакларны каршы алыгыз. Ә кунакларыбыз быелгы ТМТV премиясе лауреатлары, эстрадабызның якты йолдызлары, популяр җырчылар. Э, син кунак булсаң да инде үзебезнекеләрдән башлыйбыз. Иркә! Һәм инде Иркәнең көндәше Өфе каласыннан кунагыбыз, алай дисәң ярыйдыр бит инде. Ярыймы? Э, Башкортстанның ат казанган җырчысы Әнвәр Нургалиев. Әнвәр, сәлам. Сәлам, Булат. Сәлам. Э, ничек килеп җиттегез? Исән сау. Вообще, бик яхшы килдек. Әле безнең телеканалыбызда э, әлеге тапшыруда беренче тапкыр дирәк кирәк. Беренче мәртәбә. Яхшы. Чын күңелдән котлыйбыз. Әй, синең бүген дебют булачак. Иркә, инде монда барысын да белә алган. Күрәсең, ничек монда буран очканын. Я, башта килгән кешеләр безгә бүләк алып киләр. Бигрәк тә ерактан килсәләр, бигрәк тә беренче тапкыр килсәләр инде. Ну, көтәбез хәзер монда 3 литрлы башкорт балы. Ну, бал, балдан сез арыгансыздыр инде, Булат. Арыдык инде, ул балны кая гына куеп бетермәбез аны. Гел бал алып киләләр, бал алып киләләр. Сез бит инде ишетеп беләсездер, Башкортстанда бик матур табигать бездә. Әлбәттә, әлбәттә. Просто Швейцария. Вау. Менә бу мин үзем Караидел районыннан түгел. Юкмы? Мин Башкортстан шәһәреннән. Кызганыч. Караиделнең табигате күрсәтә безгә. Күрсәтергә кирәк дә. Менә бу Караиделнең Караидел районының табигате бу. Караидел елгасы бик матур. Караидел дә бар ни әле шунда? Караидел. Караидел. Караидел бар бездә. Ишеткән идегезме? Сары Идел генә булмасын. Менә бу сезгә минем бүләгем шул. Рәхмәт, шулмы? Ай, Башкортстанны күз алдына. Үзем төшердем. Соң, соң, үзем төшердем фотога. Рәхмәт. Ну, Иркә шулай буш куллар белән килми инде беркайчан. Күпме килсә дә гел бүләкләр алып килә. Бездә, әлбәттә, Кара Идел юк. Бездә безнең Ибрайның уртасыннан Селчә елгасы гына ага. Әйдә, шуның фотосурәтен. Әйе, аның әле фотосурәтен ясамадым, ясатып өлгермәдем, шуңа күрә һәрвакыт э, без сынга калмыйча вакытлы йөрергә тиеш кешеләр име? Программада вакытлы чыгарга тиеш. Я, Ибрайда э, завод бар, сәгать заводы. Юк, э, иң мөһиме вакытыгызны юкка әрәм итмәгез. Менә шундый намеклар белән һәрвакыт сәгатькә карагыз. Менә студиядә мин күрәм, сәгать юк. Диярлек. Диярлек. Ну, кечкенәрәк моның менә болай иттереп куябыз һәр каплап. Менә мондый сәгать сезгә. Бу инде Булат, дөресен әйткәндә, монда әгәр урын таба алмасаң моңа, әйме, син моны өеңә дә алып кайтып китә аласың. Ярыймы, менә шул сүзләрне яздырып куеп, әлеме? Э, берсе Ләйсән, берсе син, әнә күрәсеңме, уртада шундый йөрәк. Рәхмәт, рәхмәт. Алып китсәң дә ярый диде. Рәхмәт. Э, бүләкләрегез өчен рәхмәт, әйдәгез тәмле көрәшебезне башлыйк. Я, тапшыруыбызның шарты буенча, Әнвәр, мин сиңа күбрәк э, карап сөйлим инде. Менә әлеге э, ризыклардан дип әйтик, ингредиентлардан, менә тавык итеннән һәрхәлдә бәрәңге, э, яшелчәләр безнең монда, помидор, суан, тавык йомыркасы, хәтта шпрот балыгы да бар. Алардан нәрсәдер әзерләргә кирәк. Аерым бер вакыт эчендә, вакыты бик күп түгел. Шул ук шартлар иркәгә дә. Син уйлап тор әле берәр нәрсә. Иркә әйдә, синнән башлап куелы. Мин монда инде әллә ни теге сибелеп китеп, әллә нәрсә. Җәелеп китеп. Әйе, сибелеп дип әйтим әле, әйдә үземчә сөйләшим. Сибелеп китеп пешерергә әллә нәрсәләр болай теге күп түгел инде монда күкәй бар, менә тавык бар. Шул тавыктан чыккан күкәй инде. Бер тирәдә йөргәннәр, әйе. Мин инде үземчә салатны, әгәр рөхсәт бирсәгез, теге тылсымны безнең холодильниктан алып, миңа әз генә кәбестә бирсәгез. Әйе, әйе, ярый бирәбез. Миңа әз генә кәбестә кирәк булачак. Кәбестә белән? Кәбестә белән, кишер белән бик җиңел генә салат ясаячакмын мин. Май белән, уксус белән түгел. Аннан соң монда менә майонез куйганнар. Майонезны мин бик яратмыйм. Күтәреп эчә. А. Яратмыйм, гомумән майонезны өйдә тотмыйм да, яратмыйм. Шуңа күрә майонез урынына мин күбрәк каймак кулланам. Анысын да решим. Алыштырабыз. Алыштырабыз. Тавыктан нәрсә булды? Тавыктан, тавык, тавыктан инде әлбәттә сыер ите чыкмый. Шуңа күрә без анардан тавык итен пешерербез, тәмле иттереп каймак салып, сливки салып. Менә шулай иттереп бәрәңге белән. Бәрәңге белән. Без авыл балалары җыратабыз. Бәрәңге ит булса. Бәрәңге. Тавык та ярый ит булмаган очракта. Я, Әнвәр, пешерә беләсеңме гомумән? Булат, мин дөресен әйткәндә пешергәнем юк өйләнгәннән бирле. Ә менә 22 ел. Шәп икән. Бер хатын белән яшим. Ярар. Ул минем бик тәмле пешерә, мин ул пешергәнне генә ашыйм. Ага. Ну хәзер мин шулай да пешереп карыйм, хәзер бик тәмле булырга тиеш. Сиңа пешерергә кирәк. Бер тәмле әйбер пешер. Бер тәмле әйбер. Исеме юк әле нәрсә икәнен белмисең. Юк. Походу исеме экспромт була. Походу исем табырбыз, анысы не проблема, главное пешерергә кирәк. Һәм берәр салатта турап куярсың, яме? Ну берәр. Экспромт дигән. Шуңа, әйдә, бер, ике, өч, киттек. Башлагыз. Башлагыз әлеге. Ха! Э, нәрсә кирәк? Ә бәрәңге пешерәбез димме? Бәрәңге. Бәрәңге. Булгач, әйдә, кабып җибәрик без аны. Монда куйыйк әле зурысына. Я, әйтегез әле миңа премия TMTV премиясе тапшыру тантанасы узды. Син дә анда катнаштың. Әйе. Быел әле беренче тапкыр бит. Беренче тапкыр. Беренче тапкыр синең инде бик популяр җыры менә әгәр сорасаң икән, менә нинди җырын беләсең дип Әнвәр Нургалиев ул әйтеп бирәчәк. Уйламый калган бер көнем дә юк. Күрдеңме? Соң дисең микән? Беләсең, мин даже телефонымда шул җыр торды ярты ел буена. Кайбер кешеләр сорыйлар, кем соң бу? Нәрсә җырлыйсың ул дигән кешеләр дә булды әле вакытта. Әнвәр безнең Татарстанга килеп кенә керә башлаган вакыты, но Борыннан гына төрткән иде. Әйе, бу җырга мин менә әле дә булса үлеп гашыйк. Ну, хәзер телефоннан алдым инде, кеше, ну, шикләнмәсен өчен. Ну, синең тембр белән бу җыр вообще ишуда матуррак чыга икән. Әйе, Әнвәр. Менә бу җырың бөтенләй бомба булды инде, бик күп хатын-кызлар сырлар аны күбрәк. Хатын-кызлар менә инде. Ах! Син монда безнең беләсеңме, Татарстанның миссионерлары мактап әйтим инде. Теге Стас Михайловына әверелә барасың. Яисә кем дип, кем белән чагыштырасың син үзеңне гадәттә? Стас инде, Стас, Стас, да, кем да. әйтергә? Да, да. Якынча шулай бит инде. Әйе, әйе. Мәхәббәт турындагы җырлар бөтен, белән. Бөтен хатын, күбрәк кияүдә булган хатын-кызларның башын әйләндергән. Менә, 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 кара әле, менә, дөрес әйтә. Нигә кияүдә булганнар? Юк, бу әлбәттә миңа кагылмый, чөнки минем иремә җиткән ир-ат кеше дөньяда гомумән тумаган да юк ул. Әйе. Ну, мин аңны серен, мин серен аңлап бетермим нәрсәгә әйтә. Бәлки кемнеңдер күңеленә керәдер, кемнеңдер язмышына да бәхетле түгелдер. Мин үзем бәхетле, җырласам да, үземнең тормышым. Әйе, син бит инде эстрадада Башкортстан эстрадасында 90 еллардан бирле җырлыйсың дигәннәр. Әйе, 90 Син анда о, Башкортстанда бик популяр дип әйттеләр безгә. Булыр. Син анда гастрольләрең, концертларың дип. Булыр. Әле безгә дә килгәнсең икән менә апрель аенда башлагансың син. Әйе, мин ун концерт бирдем сезнең районнарда. Куйдым ул концертларны. Ой, бик яхшы булды. Миңа бик ошады Татарстан халкы. Шуңа күрә тагын килдем менә даже кухняга килдем сезнең. Беренче Тәмле тапкыр. тапшыруына беренче тапкыр. TMTV премиясе тапшыру тантанасында ничегрәк сиңа бу фестиваль Менә чагыштырып караганда Уфа белән, Өфе белән. Ну, мин аны чагыштыра алмыйм, чөнки Казан белән. Менә бездә андый чара үткәне юк. Минем өчен бик беренче мәртәбә бик ошады. Сине халык бик ничек кабул итте. Алар э, Уфадан килгәннәр, Башкортстаннан димәле алар. Бик каты кул чаптылар анда бер Юк, бер анда- төркем. Анда безнекеләр дә бар Башкортстан. иде, Башкириядән килгәннәр дә бар иде. Мин инде иң беренче ничектер, мин әйтәм, неужели минекеләр генә басыр икән дип. Анда шуна яшьләр баскач бүтәннәр миңа э, мин дулкынланып чыктым. Минем яшем булса да, мин чынлап та беренче мәртәбә сәхнәдә түгел, но пирамидада мин беренче. Әнвәр Нургалиевка 65 яшь, кемнәр белми, әйе. Э, Болай ул яшь саклаган. Миңа нык дулкынланып чыктым, но халык баскач, кул чапкач, мин инде просто миңа бальзам булды. Рәхәтләнеп. Алдагы елга да киләсең инде, әгәр дә андый мондый. Конечно. И шул Иркә кырда мин вообще спокойный булдым. Иркә кырда булгач, миңа Сәхнә артындамы? Сәхнә артында инде гел мине җитәкләп кенә йөртте мине. Танышма аның белән. Кеше кеше шикләндермә. Әнвәр, без сине котлыйбыз. Э, синең әле э, номинацияңдә иң романтик җырчы. Һәм инде шул романтик җырчы булып безнең э, Татарстан тамашасының да күңелен күр дип әйтик. Рәхмәт. Хатын-кызларның бигрәк тә әйе. Һәм ну синең җырыңны хатын-кызларга дип әйтү ир-атлар да миңа калса бик яратып тыңлыйлардыр. Яме. Һәм нәрсә? Эшлә инде әйдә берәр нәрсә. Әнвәр, монда карап тора, ә, Иркә. Фырт, фырт. Кишер утта аткан. Иркә. Әйе. Син әлеге ТМТ фильм тапшыру тантанасының инде узган елгы кебек алып баручысы да булдың. Әйе. Телеканалында алып баручысы. Әйе. Шулай бит. Э, бу елда һәм тамашачы мәхәббәте номинациясендә җиңү дә яулады. Син дә котлыйбыз. Рәхмәт бик зур. Дибез. Я быелгы фестиваль узган елга чагыштырганда, менә узган елында бер төркем хатын-кызлар, кызлар дөресрәге, җырчы кызлар чыккан идегез. Әллә нәрсәләр урап муеннарыгызга. Еланнар. Әйе. Быел аны хәтле кыландырып булмады инде, шулай да. Еланнар бездән курыктылар. Әйе, быелны инде ничегрәк менә. Быел алып бару. Булат белгәнеңчә бит инде хатын-кызлар теге җырчы хатын-кызлар арасында нишләптер быел менә мин генә булдым, әйе. Шуңа күрә мин моның белән бик теге Горурмын деген. Горурмын дигән сүз ничек була инде? Мин бик нык дулкынландым, бик нык курыктым. Миңа кара әле. Бик нык курыктым. Кемнән? Рифаттанмы? Зариповтан? Оештыручылардан. Ә, оештыручылардан. ТМТВ каналының менә начальствосыннан дим инде, мине сайлаган кешеләр все-таки миңа бит күрсәтергә кирәк үземне. Ничектер менә экзамен кебек булды. Мин гомумән ике сутка йокламадым. Сценарий ятладым. Аннан соң иртәнге сәгать 8-дә килеп утырган пирамидага, төнге сәгать 12-дән киттем. Бер стакан су да эчмичә. Бу ал, теге бирмәгәннәр түгел, сулар күп ие, ашау да бар ие, акча да бар, ышанарда түгел. Бик каты дулкынландым, бик нык. Бар янына да, да тәкъдим итүчеләр күп булды ди. Юк. Юк. Шуңа күрә сәхнә яныннан, сәхнә гомумән китмәдем, бик каты дулкынландым. Үземнең чыгып җырлаганымны даже хәтерләмим дә. Эй, балакай, интегепләр дә куйгансың икән. Әйе. Сезнең алда сез бит инде профессионал алып баручылар алдында, арасында миңа төшеп калырга. Әйе. Сынатмадың. Шулай, шулай дисеңме? Рәхмәт. Молодец, яхшы килеп чыкты. Рифат белән авыр булмадымы алып барырга? Юк, Рифат белән без э, образга обедта кердек. Хатын тотып алдым да. Кайсы образга кердегез? Кайсы э, кайсы урамда урнашкан образ ул? Тыңлап тор, тыңлап тор. Һәрбер кешенең анда үзенең образы все равно. Сәхнәдә без бит инде тормышта мин аның хәтлек ни түгел ич инде. Аның хәтле үк түгел диген. Аның хәтле үк түгел ич инде, үзенең йомшаграк. Шуңа күрә безгә кирәк иде бер-беребезнең энергиясен тоярга. Бер-беребезне сиздек и шуңа күрә үзебезнең уртак энергияне халыкка бирдек. Ян, әйдә эшлик әле берәр нәрсә. Бу нәрсә? Миңа теге кәбестәне алып бирсәң? Булат, миңа теге кәбестәне алып бирсәң? Тылсымлы кәбестәнеме? А, халай махалай. Менә күреп торасыз, дуслар, э, инде шуны хәтле шәп кәстрүл буймы кайнап та чыкты. Э, беләсезме нигә шәп кәстрүл? Чөнки ул безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән менә шул заводтан безгә бирделәр кәстрүлләрен дә. Менә синең кәстрүл дә шуннан. Табалары да бар, кыздырырга, пешерергә бөтенесе дә. Алардан иде Кукмара сәүдә маркасы әйтергә кирәк, ул вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Һәм онытмагыз, аның кибетләре дә бар, Казаныбызда да бар кибетләре, фирменный кибете һәм шулай ук Кукмарада. Зур рәхмәт белгертеп, әйдәгез э, Әнвәргә игътибарыгызны юнәлтик. Я, Әнвәр, э, тавыгың әзерме? Тавык әзер. Ашарга. Ашарга. Ну, уже чит килеш була да. Нишләтәбез аны? Так, моны фольгага төрәбез дә бәрәбез нигә духовкага. Юк, син чынлап та бернәрсә пешергән юк иде. Юк, инде каян пешерсен? Җиңел 22 ел буе 8 мартта бер йомырка тәбәсе дә пешергәнең юкмыни? Юк, мин әзрәк йомырканы мин пешерәм, мин яраткан блюдо минем. Йомырканы берсендә э, иптәшем белән танышкан вакытны э, ничектер общежитиедә яшәдек бит инде. Чакырдым кунакка. Әйе. Ну, янәсе үземчә, э, ну, ул инде бер айда. Мин дөрес эшлимме соң? Дөрес, дөрес. Дөрес булырга тиеш. Тота. Май да алмыйсыңмы бераз гына? Сыек май белән. Аз гына, әйдә, тамызы бераз, тамызы бар монда. Ябышмасын өчен бит инде. Ай-яй. Тавыкның үзендә мае күп инде. Әнә анда бар, беләсеңме, шундый бер. Ага. Э, ул гадәттә авылларда каз канаты. Ай, бу Бездә әйе. искусственный каз канаты. Әйе, менә шундыйрак. Бераз салып алдым да һәм тавыгым шунда. Алка берәр. Да, әйе. Ой, монда кая куйсаң да була. Да. Куркыныч түгел. Шулай торабыз. Әйе. Менә э, чакырдың да инде син. Булачак хатыныңны. Әйе, ну үземчә өстәл кордым инде. Ну, опять-таки шул э, бездә йомырка диләр, күкәй пешердем. Әйе, Күкәй йомырка пешереп куйдым. күкәй. Аермасы юк. Аермасы юк. Димәк, шуннан ары китә алмагансың инде син. Ары китә алмадым, чөнки минем иптәшем э, өйләнешкәч бик тәмле пешерә. Иптәше Ирина исемле. Әйе. Ирина, сиңа кайнар сәламнәр юллый ул. Ой, Ирина, менә мин дә әйтим әле. Менә Аның ашлары, аның Ә син каян беләсең Ирина ашларын? Бездә Без аның кунакта белән булды шул. дуслар. Конечно. Әйе, Әнвәрнең иптәш, тормыш иптәшен бик яратам, бик гашык булып киттем аңа. Менә дигән гаилә, искиткеч э, туташ. Юк, булды. Әй, Ирина, син молодец. Иреңне эшләтмәгәнсең, димәк, син тулаем Да. иҗатта инде. Ну, ир-атның э, йөрәгенә барып җитәр өчен ашказанга керергә кирәк инде. Ага. Шунардан Если Иринаның ярар алайса менә фирменный ризыгы. Нәрсә пешерә? Иркә гадәттә вот Иринага Ой. кунакка килгәч. Иринаның өстәле, менә моның хәтлек зур өстәл, әйме? Ул сыгылып тора, анда әллә нәрсәләр бар. Мин әле гомеремдә ашамаган әйберләр дә ашап кайттым анда. Ага. Анда санап бетерлек түгел, дуслар. Ул бик уңган кеше. Шуңа күрә Шулай Әнвәр менә, шундый Ирина. популяр бит инде. Ага. Болай гына дисең, что ли? Ха, духовкага? Ну, болай бик ашаган кешегә ошамаган да инде син үзе. Мин Ашаган әле- кешеләр бит ну була. Юк, мин болай нормальный, ябыктым концертларда йөреп, Татарстан буйлап. А? Һәм мин ике атна Татарстан буйлап йөрдем. Ага, Татарстанда. Менә Татарстанда ашатмыйлар дигән дип. Юк инде, бәлешләр белән каршы алдылар һәрбер җирдә. О, анда сездә бәлешләр бу хатлы. Итле бәлешләр, а? Итле бәлеш. Ярар, озатабызмы? Моны озатабыз. Озатабыз. Давай. Сау бул, тавык. Бер ничә минут пешә дип уйлыйсың тавыкны? Ну, минемчә, бер сәгать ярым бар, да? Бер сәгать, э, юк, инде 3 сәгать пешерергә кирәк син нәрсә. Шулай менә, я буду духовкага пешермим. 3 сәгать. 3 сәгать. 3 сәгатьтә пешеп чыга. Да. Ну ладно. Ал дигән кешене. Ян, э, без инде Иркәгә күчик. Иркә, син монда без сөйләгән арада, сөйләшкән арада ниндидер салат та әзер кебек. Э, әле ул, әле ул ясап бетмәгән. Кәбестәне ниндидер соус белән Бу менә кәбестәгә әз генә тоз салып, әз генә борыч салып, аска турап, әз генә изеп э, салдым да. Аның өстенә теркадан чыгарып, э, кишер. Угыштан чыгарып дип әйтим татарча, э, кишер. Аның өстенә аннан соң ярты лимонны сыктым. Һәм аның өстенә сары, ну, кызыл җимеш, сары җимеш дибез инде без аны. Күрәгә. Әйе. Менә шуның өстенә хәзер мин май салачакмын һәм яшеллек белән әз генә бизәп җибәрәм дә и. Менә шундый җиңел генә, тәмле генә. Ә бәрәңгене нишләтәбез? Бәрәңгене без хәзер пешерергә салабыз итне алганнан соң. А, шул. Әйе. Шуны ук шулпасына салсаң да берни дә булмас дип уйлыйм. Бик тәмле булыр дип. Син нәрсә эшләдең? Әнвәр. Мин күкәй. Күкәй булырга ни кирәк иде? Ә, вилка бар. Ә, вилка белән. Чәнечке белән генә. Чәнечке белән, әй. Эшләсәң? Мин Ә теге син эшлисең аны мин белән? грин грин ки эшләп карарга иде. А, багет белән? Багет, әй, багет белән грин ки минем теге. Ни иң яраткан ризык ул менә иртән, беләсеңме? Ой, Эшләгән бармы аны? Бар, әзрәк төшер теге, ни. Тоз саласың да бераз гына сыр да җибәрсәң анда. Сыр да, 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 да. Кич була инде, мин сиңа әйтәм. Ә без, дуслар, тапшырыбызның спонсорлары турында үзебезнең тәмле сүзләребезне дә ирештерик. Э, күрәсеңме, нинди матур бүлмә бездә, а? Иркә, сиңа ошыймы? Ой, бик матур, әйе. Менә төсләре аклы, кызыллы, без яратабыз. Һәм Иртә белән килеп кергәч, менә шундый атмосфера булды. Бер дә кайтып та китәсе килми, менә килгәч, өйгә килгән кебек. Кал монда. Монда гына кал. Э, әлеге Аш бүлмәсе белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Яхшы мебельнең бөтен ассортименты Журналистлар урамы 56 йортта урнашкан Центр мебели кибетендә. Әгәр дә инде аш бүлмәсе кирәк булса, мебель кирәк булса, шунда әлеге кибеткә рәхим итегез. Ә инде әлеге матур эшләнмәләрне безгә Индиго компаниясе килеп урнаштырды. Индиго компаниясе кухня өчен элмә такталар һәм фартуклар да ясыйлар. Э, аш бүлмәсенә һәрвакыт керәсегез килеп торсын өчен Индиго компаниясенә мөрәҗәгать итегез. Дия, э, безнең көрәшчеләребезнең ризыклары пешә. Э, бик уңган булып чыктылар әле икесе дә. Суганга да керештеләр. Менә салатлар иркәнең гомумән әзер синең тавык пешәдер дип ышанабыз. Багетлар хәзер кызып чыгачак. Ә без бу вакытта аны да кабызып җибәрәбез. Тәмле көрәштә реклама карыйбыз. Так, менә без моны сәмнәй. Җырчы булырга димәк, ә? Конечно, нормальный кешеләр дә булырга тиеш. Нормальный кешеләр дә булырга тиеш, дөрес әйтәсең. Бик серьезно инде сездә, димәк. Әйе, шуңа күрә килгәнсеңдер ич инде безгә Татарстанга. Бик серьезный булган, ә? Мин яшьлегем чишмәләрем бит инде. Шулай ук бу бик артта калган яшьлегем чишмәләре эзләп тора. Ну, мин әзрәк олырак бит инде. Кара, бу тапшыруны бит ни көннәрен миңа язып бирегез, чөнки ирем караса минем өйгә кертми. Ә минеке караса Иринам. Эчтеркән чикләвегем дип иремә дә әйткәнем юк әле. ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Бездә кунакта бүген Әнвәр Нургалиев һәм Иркә. Я. Әйдәгез, пешерү кыздыру процессын дәвам итәбез. Карагыз, э, бер сер өйрәтимме? Багетларны мен дөрес кисәр өчен лайфхак. Син беләсеңме лайфхак дигән әйберне? Менә болай кискәндә ул сынырга мөмкин, әгәр дә әйләндереп киссәң, менә болай иттереп. Ул сынмый. Юк, менә монысын мин беренче мәртә ишеттем. Дип әйтәләр инде гадәттә. Син гомумән бөтен нәрсәне беренче тапкыр ишетәсең бугай монда. Әйе. Мин дөньяга беренче тапкыр пешерәм дип әйтәләр. Ризыкка кагылышлы әйберләрне. Менә шулай аңлашылдымы? Әй, әй, о, син бик оста кисәсең бит болай. Әй, ярар, әйдә, син. Өйдә син генә пешерәсең. Мин генә инде, мин генә инде, әйе, мин генә инде, мин аны итеп пешерәм. Син миңа булышасыңмы әллә? Әлбәттә инде. Минем инде тавыкны алыр вакыт җиткәндер. Аны бит әле суытасы да бар, әз генә. Сипа, сипа, сипа дип монда менә иркәнең тавыгы инде пешеп чыкты. Син нәрсә эшләмәкче буласың? Так, мин, җегет. Мин хәзер э, бик яхшы гына тәмле закуска эшләргә. Так, әйе. Я, э, сөйләшеп алыйк әле без сезнең э, иҗатыгыз турында. Менә соңгы клиплар ул синең Әнвәр. Шул әлеге җырмы инде ул? Әйе, шул, шул инде шахмат. Аннан соң әле булдымы? Юк, әле анардан. Ну, бар минем. Шахмат уйнаган кыз кем гомумән? Ну, шактый аны без конкурс игълан итеп, Шулай тапкан кызыкай ул безнең. Шулай сайладыгызмы ни? Әйе. Сездә барысы шундый теге җитди, серьезно диләр, Белмим, насколько серьезно, но шулай килеп чыкты инде, уйламаган. Театрал инде ул кыз. Юкмы? Театрал түгел, болай. Минем э, шул бер поклонницаларның берәрседер инде. Ага. Минем җырыма гашыйк. Кызның берсе Альбина исемле. Кияүдәме соң? Монысын сорый алмадым, но Эй, сорый алмадым дигән була инде, кара. Ә, инде. Әлбәттә, хатыны карап утыра бит хәзер. Ирина татарча аңлыймы? Ирина? Әйе, аның исеме генә марҗа исем. А, шулаймы? Әйе, болай да татарча. Ә балалар синә балалар бар дип беләбез. Әйе, минем э, кызым сөйләшә татарча, э, улым аңлый. Ну, сөйләшми. Шул шул җиткән инде дип. Әйе. Моны әйләндерергә ярыйдыр инде, әйме? Әйләндерергә. Ага. Әз генә. Караштыр, яме, киеп китмәсен. Әй, уже киергә дә. Кисә, эш карап. Карап тормыш. Так. Уже монысын әйбәт. Нәрсә белән, э, бармы соң синең гаиләдә менә балалар дип әйтик инде, музыка белән шөгыльләнүчеләр? Кызым минем биюгә йөри. Элина кызым э, бальный танецлар белән ул шөгыльләнә. Болай бик серьезный минем белән концертка чыга ул. Профессиональ дәрәҗәдә инде. Профессиональ дәрәҗәдә. Хотя хезмәт хакы да түлисең. Э, әйе, концертта мин аның ставкасы, ну мин аңа 1500 түлим. Артык азындырмыйм дип. Бер биюенә, әйе. Бер биюенә. Ә, бер биюенә, ничә бию бии? Биш бию бии дип. Кызым, әйдә бер биш бию бисәң, күбрәк акча. Андый бер практик уйдысы безнең, мәсәлән, Иркәнең берсендә әнисе җиргән Шулай бит концертлар. Әйе, әйе, йөргән я. Ну, мин 1500 түгел, үзенә күбрәк түләдер идем. Шулай менә. Ну, әнкәйгә күбрәк була инде. Әлбәттә, инде әлбәттә. Әйе. Түләмәскә дип. Ай, баланы аздырырга ярамый инде. Балага гомумән бирергә ярамый, миңа миңа калса акча. Акчанымы? Бала. Юк, аның баласы олы бит инде. Әйе инде, әйе. Олы балаларга. Бик ни инде аңа да менә кайткач иремә дә сөйләп утырдым, әйтәм. Бик балалары ни тыйнак, тәртипле, кыланчык түгел, тәртипле. Менә барыбер э, гаиләдә шул бит инде күрсәткеч. Балаларына карыйсың да аңлыйсың. Шулай бит? Синең кем икән? Әйе. Өйдә нәрсәләр, ничек хәлләр икәнлеген өйдә. Мохит ничегрәк анда? Рәхмәт. Тәрбия ни дәрәҗәдә дип. Тәрбия, ну, э, тәрбия менә минем күбесе әйтә. Аларны өчесен дә тәрбияли Ирина инде. Ну, мин олы олы баласы булам. Әнвәр бала тәрбияләп утыра торган кеше түгелдер инде. Боларны алдым инде чөнки. Яра, яра, яра. Ней, э, минем күбрәк э, менә фотолар Инстаграмда, ВКонтактта кызым белән, минем улым төшергә яратмый. Ә ул нәрсә белән шөгыльләнә алса ярар, әйдә, ул туры сөйләп ал безгә бераз. Смешанный единоборство белән шөгыльләнә. Або. Вот. Теге М1 нәрсә дип атала. Суынганы көтеп тормадым. Сәнгатькә аның җырга ни юк. Сәләте бәлки Тартымы юк диген. Тартымы юк аның, әй. Так, менә без моны сөйләй. Җырчы булырга димәк, ә? Конечно, нормальный кешеләр дә булырга тиеш. Нормальный кешеләр дә булырга тиеш, дөрес әйтәсең. Сарымсак белән буйыбызмы? Әйе, буяп, сылыйсың дигән. Сылыйбыз, сылыйбыз болай инде, әйе, буяп булмас. Һәм шпрот саласың да, шуның белән шул буламы? Шуның белән шул була бу. Бигрәк уңган инде син үзең, ә? Кай еллардан шуның хәтле. Я, Иркә, синең соңгы вакытта менә без беләбез, аэропортта булган клип һәм инде аннан соң чыкты тагын бер клип. Әйе, сыналган мәхәббәт дигән. Сыналган мәхәббәт җырына. Әйе. Аннан соң әле беләр, берәр клип булдымы яисә? Юк инде ничек Аңа бит ул бит инде шулай ук чыгым. Ай саен клип төшермиләр ич инде, син бит инде Әйбәт булыр алай төшереп булса. Гаиләсе бит сезнең дә, әйе. Ну, елга ике клип инде минемчә җитеп тора. Булырга тиеш. Әйе, сыналган мәхәббәт клибы чыкты бугай инде, әкренләп чыга башлады ТМТV каналында. Ә, идеялары кемнеке менә? Сезнең клипларның дип әйтик. Сезнең клипларның. Ну, минем, менә Тимур. Сездә менә Уфада. Менә минем э, клипмейкер үзе төшерә. Төшерүче кеше ул э, үзе уйлый сценарий. Үзе уйлый, әй, мин алай. Ә бездә алай түгел. Сездә шулай түгел, сездә иркә. Сездә иркә беләбез. Юк. Әйт әле бездә ничек? Безнең э, бик э, серьезный бит инде компания безнең Барыс Медиа компаниясе һәм аларда һәрбер кешенең үзенең эше бар. Режиссер бар бездә, Әнвәр тыңлап тор. Бездә режиссер бар, сценарий язучы бар, бездә барысы да үзенең эшен белә. Безгә шалтыратып әйтәләр генә, нәрсә эшләргә, нәрсә кияргә һәм нинди образда. Син ризамы шуңа дип. Мин әлбәттә инде үземә ошаса образ ризалашам. Ошамаса юк. Бик серьезно инде сездә, димәк. Әйе, шуңа күрә килгәнсеңдер ич инде безгә Татарстанга. Бик серьезный булган. Ә? Әйт әле. Әйдә кабызып җибәр әле моны. Серьезный буласым килде минем. Шуңа күрә килдем ТМТВга. Ә, син шунда. Ничек дисең, Әнвәр? Серьезный буласым килде. Ә буш вакытлар бар, менә буш вакытта нәрсә эшләргә яратасыз, гомумән? Буш вакытта Сездә. Ну, хәзер инде балалар үсеп җиткән, балалар уйныйсы юк инде. Ну, мин яратам шул гаиләм белән бер җиргә природага чыгып керергә, табигатькә. Ну, табигать кочагында бит гадәттә менә шул ир-ат нәрсәдер пешерә, әзерли бит. Анда да әзерләмисеңмени? Пикник булса. Мин шул шашлыкны әйләндерәм, шашлык әзерләп. Менә калганын. Ә шуны кем ясап бирә? Ирина әзерләп бирә. Әйе, ул әзерләп бирә дә, мин кыздырам. Менә шулайрак примерно булды инде бу. Шундыйрак калмы? Кыяфәте бик булмаса да, но тәмле бу. Тәмле. Сарымсак белән тәмле булырга тиеш инде бу. Да, бу инде иртән моның белән. Иртән? Иртән шпрот ашап чыгып китсәң әйбәт була инде ул иртән. Самый главный, самый главный тамак тук булсын. Мин сезгә әле бүген тәмле көрәшебездә бүген сез ризык пешерүдән тыш әле татар халык мәкальләре һәм табышмакларын белүдә дә бераз көч сынашачаксыз. Әзерме? Гөл әзер. А? Әле мин э, мәкальнең беренче өлешен әйтәм, сез дәвам итәргә тиеш. Сиңа бер мәкаль, сиңа бер мәкаль, сиңа бер табышмак, сиңа бер табышмак. Кемнән башлыйбыз, әйдә? Давай. Әнвәрдән, Әнвәр. Тыңла. Татар халкының иң киң таралган мәкале ул русларда да бар. Э, тәмлене яратсаң, тәмлене яратсаң, Ашарга да ярат. Аш, юк, ашарга ярату, ну ярат нәрсәнедер әйе. Эшләргә. Ярат Юк, эшләргә. тәмлене яратсаң, нәрсәне дә ашарга ярат. Ашыны да. Молодец менә, ашыны да ярат. Дөрес әйттемени? Дөрес инде. Ну, тәмлене яратсаң, ашыны яратырга кирәк, гел теге булмый бит инде ул. Ай-ай. Тәмле генә ашап. Ярар. Мин үзем белгәнемне белмәгән Бик җиңел, бик гади. Мәкаль. Э, чәй эчеп бетергәч, Син мине кабызып Нәрсәдер эшләмиләр менә, чәй эчеп бетергәч. Чәй эчеп бетергәч. Чәй эчеп бетергәч. Менә чәй эчеп бетергәч, нәрсә эшләмиләр? Ашамыйлар. Ну, мишәрләрдә ашыйлар. Ә инде. Кайтып китәләр. Йо, чәй эчеп бетергәч. Мишәрләрдә гомумән э, өстәл шуннан башлана, чәй чыгарып. Әппәреңне әйтеп торып китәсең инде, белмим мин ул мәкальне беренче тапкыр ишеттем. Э, чәй эчеп бетергәч, шикәр салмыйлар. Сорамыйлар. Китермиләр өстәлгә менә. Ә син хуҗабикә димәсәләр, ниме? Син боларны каян алып килдең соң? Ничек каян инде? Татар халкыннан алып килдем. Беркайчан да ишеткәнем юк. Чәй эчеп бетергәч, шикәр китермиләр. Чәйне китерәләр, чәй эчкәнче шикәрне дөресрәге. Була бит шундый кешеләр. Әйе. Әйе, чәй эчеп бетергәч, менә кара шикәр дә бар икән, булган икән дип, анда вареньесы да. Ә син коры чәй эчәсең, сездә коры чәй дигән бармы шундый? Бар, коры. Ни генә теге заваркасы гына. Безнең күрше авылда киенеп өйдән чыгып киткәндә, и, китәсең дә мени? Аллага шөкер. Чәй эчеп, чәй эчертергә теләгән идем сине дип. Әйе, шуның кебегрәк инде. Шуның кебегрәк. Чәй килгән булсаң, куып китәр инде. Чәй эчеп бетергәч, ой, кара, онытканмын, шикәр дә бар икән бит безнең дигән булып. Менә шулай дип әйтә. Я, әйдә хәзер табышмак. Тиз ашый, вак чәйни, бөтен илне туйдыра, үзе туймый. Комбайн. Ну, комбайннан соң кая китә ул менә? Ә, нигә? Тегермән? Молодец, кара әле. О! Булды бу. Почти. Тагы да җиңелрәк. Бер абзарда дүрт килен сыер сава, әйдә кайсыгыз тизрәк. Нәрсәгә миңа әйтәсең түгелме соң? Сиңа әйтәм инде. Бер абзарда дүрт килен сыер сава. Бөтен өйдә бар. Бөтен өйдә бар. Сепарат. Ага, ага. Тукта. Бер абзарда аш бүлмәсе дим. Абзар дип күз алдына китермей, табышмак бит инде бу. Дүрт килен сыер сава. Плитә? Аш бүлмәсе нәрсә менә? Һа, һа, ярдәм итим. Молодец, өстәл. Өстәл бит инде. Ә? Да? Да. Өстәл, Иркә. Кая шундый акыллы кеше килдең син, ә? Тавыгың булган ди. Булды. Так, давай тавыкны чыгарабыз. Так, утар әле, пешсен. Була торсын. Ә, пешмәгән. Да, ну карарбыз тикшерәме. Әйдә, син. Май кызды. Май кызды. Хәзер мандырып ал да шуны. Шол, шол монда. Подожди, син пешергән бармы? Син миңа әйт әле күземә карап. Моны Эшләгән бармы? Моны бар, моны эшләгәнем бар. Эшләгән бармы? Чынлап әйтәм. Әйдә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ага, бу менә беләсең, менә бу иртән әзерләнә торган иң җиңел ризык менә бу. Иртән. Чәй эчеп китәргә 3 секунд. Һәм тагын бер бирем, ул да булса җыр җырлау. Безгә килгән кунакларыбыз җырларын җырлыйлар инде. Гадәттә дип әйтик. Әйе. Әйләндер, ага, әйләндер. Әйдә болай эшлибез. Бүген бер-берегезнең җырларыгызны җырлагыз. Менә бик каты гаилә дуслары идегез. Иркә синдә кунакка булган дип сөйлисез. Бергә тапшыруга да килдегез. Шулай, шулай. Без монда Иркәнең бер җырын. Ул синекен яттан беләм ди. Шулаймы? Әйе. Ну мин дә почти беләм. Сиңа Иркәнең җырына сүзләрен язып бирдек. Үзем әйләндерәм. Ал әле сүзләрен. Давай әле. Ал әйдә, ал, ал, ал. Ну мин Мин гомумән бөтен җырчыларның җырларын яттан беләм. Мин Ләйсән Гимаевның соңгы вакытта Кил, кил яныма, кил, кил яныма. Менә ул җырын бик яратам. Мин яшьлегем чишмәләрем бит инде. Шулай ук бу бик артта калган яшьлегем чишмәләре эзләп тора. Ну мин әзрәк олырак бит инде. Ярар. Бу бу инде аңлагансыздыр, әйме? Бу ни ходны минем. Әйе, бу инде беләсең, 5 балл сиңа өстәлде моның өчен, гомумән, Иркә. Беләм ич инде мин. Кеше белән сөйләшә беләм. Әзер. Ну, әйе, менә Иркәнең берәүгә ир Берәүгә иркә яр була, яр була, пар була алмый. Яратышкан ярлар була, була, бер җан була алмый. Була бер җан була алмый. Ике алма, ике гөл, ике аккош шуны бел. Ике аерылмас канат. Мин сине яратам, ярат, мине ярат. Ну, молодец, браво. Ну, ну бер дүртлегә тартты инде. Молодец инде. Ну, карап гашык синең бу җырга. Карап җырлагач әз генә нирәк. Әз генә, да, ну мин аны беләм, конечно. Мин бит Энвернең җырын җырладым бугай. Юк. Юк әле. Җырла әле. Җырлап күрсәттең инде аны башта ук. Конечно. Тагын бер тапкыр, на бис. Үтсә дә еллар, Тезелеп сафка, йөрәк һаман да сине ярата. Хатларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаман да сине ярата. Шулай. Үтердең. Бу беләсең, бу узган атнадагы кар яуды бит әле. Апрель уртасында. Ә нәкъ менә шуның кебек булды инде бу. Рәхмәт. Үтердең, Иркә. Просто. Мин бик гашыйк бу җырга. Дуслар, безнең э, эшебез инде ахырына якынлашты. Э, чөнки күреп торам, Иркә өлгер булып чыкты, синә өлгеррәк. Ну, әлбәттә, ул бит синең кебек 22 ел элек соңгы тапкыр кухняга пешерергә кермәгән. Ул анда Шулайрак булды пешерә. Әйе, аның практика көндә бара. Э, Молодец. Бәрәңгене кемнәр күрмәде, э, кыздырып алды ул майда, ак майда гына, сарымсак белән шуны итеп. М, Исләре бик яхшы чыкты инде. Просто телне итә. Дегустатордан да алда мин дегустация ясый алмыйм, шуңа күрә көтәбез дегустаторны. Салат әзер. Синең салатың кая? Монда, ә, Әнвәрнең тавыгы пешеп чыкты, без аны өстен бераз гына ачтык та, Матурлар. э, сыр салдык әйе, ну бераз өсте килсен өчен. Э, һәм бәрәңге боламыгы ясадык. Сездә ничә әйтәр әле? Бу э, тигән бәрәңге. Тигән бәрәңге дәрә, тигән бәрәңге. Тигән Бездә шулай диләр. Бездә шулай. Нинди салат? Мин э, бер төрле салат эшләргә. Менә помидор, ну, э, Иркә миңа кәбестә белән булышса бик тәмле шундый бер салат эшлисе. Кәбестәле помидорлы салат. Кәбестәле помидорлы анда. Суган да саласың бераз. Болай итәбез. Мин сиңа кәбестә бирәм. Ә мин Ә сиңа? син 7 октябрь көнне минем сольный концертыма җырларга киләсең. Да, монда камера төшерә, син уйлап. Җавап бир. Сөйләштек. Ишеттегезме, хөрмәтле дуслар? 7 октябрь Уникс концертлар залында Әнвәр Нургалиев та булачак. Шулай, һәм Иркә миңа ике чакыру билеты бирә. Рәхмәт. Кара, болай эшлибез, аласың кәбестә. Э, әйдә, сезгә менә бирем, э, бирем кирәк егет, димә? Сез бер-берегезне шуңа хәтле мактадыгыз инде бүген. Эй, инде. Әйдә, хәзер комплимент батл оештырабыз. Син үзең помидор турыйсың, Әйе. э, чиратлашып син кәбестә турыйсың. Чиратлашып бер-беребезгә комплиментлар әйтәсез, яме? Син И хәрефенә, син Ә хәрефенә. Аңлашылдымы? Әйдә, киттек, чиратлашып. Ал кулыңа пычак. Пычак тот та, нәрсә канатым текәеп каттың, әйдә? Ә? Ә? Бездә текәеп каттың дигән сүзләр Юкмы? тегел, юк. Тегелме? Уйлап чыгармаям, пожалуйста. Әһә, Әзерме? Да, бер, ике, өч, әйдә, син беренче, Иркә, ни ди? Искиткеч. Искиткеч. Ә, Әпәем. әпәем. Әйт, и, и. Ну, ну. Иңнең иңе. Я тота иң, и. Иң, иң, иң. Итәгатьле бар әле мәсәлән. Итәгать, итәгатьле. Ә нишләп син миңа менә Менә сиңа ярдәм итәргә килдем бит, әзер син. Кис әйдә, кулыңа пычак тот. Кара ничә бер. А, кычкырма миңа. Кычкырма, канатым, әйе. Әйе? Ә, ә. Әкәмәт. Менә, әкәмәт. Сездә андый сүз юкмыни? Бар әкәмәт. Булгач, әйдә, игә табын яхата берне. Игә? Сез эшлә, эшлә. Юк инде бу әле уйларга. Менә уйларга ди, әйе, үзең бит теләгән берәр бирем, менә. Игътибарлы. Игътибарлы, эй, молодец. Беләсеңме ни игътибарлы? Чөнки бер беренче мәртәбә концертка килгәч, ул иң беренче мине каршы алды матур итеп. Мин берсен дә белмидер инде бит инде менә. Җитәкләп йөртте инде. Җитәкләп йөртте. Менә монда бу дип. Ул нык игътибарлы. Менә монда бу бүлмә, монда бу бүлмә, монда гримерка. Чөнки мин бит инде үзем дә бүтән өлкәләргә баргач, нигә борчыласың бит, барыбер бүтән коллектив. Әфлисуным. Әфлисун да диргә була, әйе. Ирисем. Ай, китте монда. А? Әштерхан чикләвеге дигән тагын син. Әйе, әштерхан чикләвегем. И. И. Кайсы Юк, менә ул көннәрне? сүзләрне кирәк түгел, менә сиха уйлаган начар сүзләр кирәк, әйбәтләренә, яме? Так, хәзер. Булат, бу И. Ну, и, Ишле. ишле. Ярар әле ишәгем димәдең. Әйе, әйе. Кара, бу тапшыруны бит ни көннәрен миңа язып бирегез, чөнки ирем караса минем өйгә кертми. Ә минеке караса иремем. Әштеркән чикләвегем дип иремә дә әйткәнем юк әле. Әйткән, Юк, конечно. Әйдә җитте инде, кеше иренә матур сүзләр әйттермә, туй түгел ич бу. Әйдә, юк, әйтмим. Эше бармый булды. Кирәк түгел алайса. Әйдә матур сүзләрне теге ишле, әфлисүнле, әкәмәт сүзләрне инде спонсорыбыз турында әйтик, чөнки безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы эшлә иркә. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Э, уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-саба сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез һәм карагыз әле монда әле оп игътибар итегез әле Әнвәр дә белмидер бу турыда. Э, менә Кукмара табаларын яисә кәчтүрләрен алганда менә шуны астына игътибар итәргә кирәк. Төбендә аның Кукмара дип э, фирменный логотибы уелып язылган. Әгәр дә башка төрле сүз язылса, мәсәлән, Ул яхшы түгел. Әйе, яхшы түгел, ул димәк, подделка. Һәм инде әлеге э, аш бүлмәсе белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты Журналистлар урамы 56 йортта урнашкан Центр мебели кибетендә. Центр мебели кибетләренә рәхим итегез. Һәм әлеге матур эшләнмәләрне аларны инде безгә килеп урнаштырды Индиго компаниясе. Индиго компаниясе элмә такталар һәм кухня өчен фартуклар да ясыйлар. Индиго компаниясенә мөрәҗәгать итегез. Я, спонсорларыбызга рәхмәт. Э, безнең салат әзерме инде? Я башлыйбыз. Мин елый да башладым. Безгә хәзер бер әйдә әйтәбез. Алабыз бер зуррак савыт. Шул савытка кәбестәсен дә салабыз. Шуны менә бу помидор белән суганны да берләштерәбез дә һәм дуслык салаты килеп чыга. Башкортстан белән Татарстан. Эх. Эх, матур яңгыр бит, ә, дуслык. Бик матур. Ә хәзер боларны кушабыз да, май белән болгатабыз да. Салатның исеме дә дуслык. Тезәбез дә, тавыкны алабыз да, барысын эшлибез дә. Менә иркәнеке кебегрәк ясарга кирәк инде, тырышырга кирәк. Бу хатык булдырып булмас нәрсә була. Булмас. Айдагыз булышам. Ярар, үзе булышам ди бит. Шуңа күрә ул булышканда безнең тамашачыларыбыз, телевизион тамашачыларыбыз күрмәсен өчен без аларга реклама күрсәтәбез. Шикче чыгарып була сине. Аюны да бирергә өйрәткән инде. Лимонны бик күп салган кебек менә бу салатка. Кая кабып карыйм әле. Мик микъдары күп кебек. Әйдә үзең кабып кара. Ләкин син менә бу бутербродны ясап инде бөтен эшне бозың да куйдың. ТМТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә һәм инде аның ахыргы өлеше, ягъни дегустация ясыйбыз да, билге чыгарабыз бүгенге катнашучыларыбызга. Дегустатор ролендә, дуслар, каршы алыгыз. Ат казанган дегустатор, тәмле ашарга яратучы Булат Байрамов, ягъни мин үзем булам бүген. Ай, үзем, үзем сезнең ризыкларны хәзер кабып карыйм да. Һәм билге чыгарам. Әнвәр, гадәттә без гадәттә һәрвакыт бу яктан башлыйбыз. Ә, сол яктан. Әй, гел шул яктан башлыйбыз, ризыкларны менә алай итеп, э, юк итеп барабыз сулдан уңга таба. Сәгать э, угда шулай җыри бит. Шулай, шулай. Я нәрсә әзерләдең бүген? Нинди салат бу? Бу салат э, мин анарга әле генә исем бирдем. Бу дуслык салаты дип аталды. Чөнки Иркә булышты. Ага, а, Иркә булышты. Кәбестә бит Иркәнеке. Иркә кәбестәсе белән. Ә, Иркә кәбестәсе белән. Так, яхшы. Әле күреп торам син монда инде бутербродлар да ясагансың икән. Әйе, монысы иртәнге, монысы кичке. Бик әз дә салдың син. Күбрәк сал инде. Күбрәкме? Әйе. Йо, йо, җитә, җитә. Миңа бит дегустация бар менә. Аны хәтта берәсен бер өлешен дә алып алсам ярыймы үземә аны монда? Ну, конечно. Синең өчен бит. Синең өчен бит. Башына башта да белмим монда. Бәрәңге боламыгы да бар. Әйдә башта салаттан башлыйбыз, яме? Әйдә. Салат бик җиңел, бик гади, теге витаминлы. Язгы. Язгы салат. Менә. Салатка беләсеңме нәрсә генә җитми? Әз генә. Тоз. Юк, тозы да әле ярар, тозын өстәп була. Борыч. Менә уксус яисә лимон согы бераз гына. Пың, пың бер ике тамчы. Әз генә. Дөрес икән бит. Ну, син кабып карама, әлбәттә, но андый бер булса. Аңлашылды. Ну, аны Ә болай бик яхшы. Аның лимоны беткән иде. Аны тегендә куйган ичне лимоннарын. Сыгып куйна тегендә, ни. Болай чынлап, Юк, бизәлеш буенча бик матур нәрсә икән. Юк, салат, салат буенча әйттем мин. Болай чынлап тәмлеме салат? Или Салат бик тәмле. Теге Витаминлы. Кунак дип кенә мине. Хәзер юк, юк, чынлап та синнән чыга. Так, э, шикче чыга була синнән. Аюны да биергә өйрәткән инде. Я, тавык. Тавыкны фольгада пешердек, аннан соң инде сыр уып, өстен ачып бераз гына Әйе. ташлап бит. Панировать иттек теге ниләр белән, тәм-томлар белән. Болай килешкәнме болай? Бик тәмле булган бу. Помидор белән кишерне каптырмыйм инде. Менә бераз гына бәрәңге. Булган бу. Бар да яхшы, бар да урынында. Өйгә бәйләнерлек урын юк. Бик кызыктым менә бу э, бутербродка. Анысы кичке бутерброд. Ә, кичке. Ә, бу сарымсаклы бит, димме? Сарымсаклы, балыклы. Анысы иртәнге. Ышанам. Ярар, әле бүген барасы җирләр бар, я. Шуңа яхшы, мин э, билгене уртак э, билгене әйтермен башта Иркәнең э, менә пешергән ризыкларын кабып карагач. Я, Иркә, синең ризыкларыңны да кабып карыйк. Салатны беренче әлбәттә болгатабыз, әйме? Ә шулай менә мин уйлаган идем. Ну. Син дә күреп торам, бик витаминлы салат бу. Язгы витаминлы салат. Синең дуслык салаты булса, синең салатның исеме ничек? Дуслыкка күпер мәсәлән. Күпер? Давай күпер булсын. Әз генә. Исеннән сизәм. Юмарт икәнеңне беләм. Так. Җимеше белән бергә кап. Җимеше белән бергә. Күрәгә җимеше. Менә әчкелтектән бар шунда. Лимон. Лимоны күбрәк салган кебек. Тоела шулай да? Әз генә аның лимонын миңа салырга кирәк. Лимоны бик күп салган кебек менә бу салатка. Кая кабып карыйм әле. Мик микъдары күп кебек. Әйдә үзең кабып кара әле. А? Юк, ошыймы? Шулай бер Ой, бу тәмле, Я. Миңа ошады. Миңа ошады. Әчкелтем тәм бар. Я, әйдә бер бәрәңге. Менә бәрәңгене махсус итеп пешергәннән соң э, сарымсак белән ак майда кыздырып алды. Менә әз генә шуны эресен дә. Ей, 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 менә без без э, ит яратабыз. Тавык ите булса да яратабыз без аны. Так. Яратабыз давай кирәк түгел. Башта бәрәңгедән башлыйк әле. Эреп китә беләсеңме? Шундый тәмле. Мин күреп торам. Мин э, гомумән бәрәңгене ак май белән бик яратам. Ак май белән булган бәрәңгене искиткеч. Тәмледер, әйме? Әнвәр. Шундый соус сочный. Сизәм. Маладис. Булган. Я, э, мин хәзер уртага басып, инде э, билге чыгарырга тиеш, бераз нәтиҗә чыгарырга тиеш. Э, менә син тавыкка килгәндә ул бераз корырак булган. Шулай дип уйладым. Әз генә, әз генә, әйе. Әз генә, ләкин сыр салып, менә болай бик тәмле, шундый үзенчәлекле бер тәм бар. Син гомумән әйтәсең, менә мин аны теориясен генә белә дирем ди, беренче тапкыр пешереп карыйм ди. Ләкин ризык пешеп чыккан, ашарлык, тәмле. Менә бу э, лимоннарда бераз сыгып җибәрсәң, өстенә ул сусыл була да инде. Шуңадыр аңлыйм бит мин аны. Помидорлар белән бик матур бизәгәнсең, оригиналь э, салатыңда язгыча. Һәм әле тагын бонусы менә мондый бутербродлар да бар, шулай бит? Молодец. Рәхмәт, Булат. Ну, Иркә, монда инде мин бар фикеремдә әйттем. Э, бар да урында, салаты да үз урында, әлбәттә, икенче ризык бигрәк тә бик яхшы килеп чыккан. Менә икенче ризык буенча, салат буенча ул ничектер бераз гына өстенрәк Иркәнекеме. Менә җиңәр иде ул. Менә беренче урынны әлбәттә инде аңа бирер, чөнки аның тәҗрибәсе дә күп. Ләкин син менә бу бутербродны ясап инде бөтен эшне бозың да куйдың. Дөресрәге төзәттең. Һәм без тигезлек билгесе куябыз шул бутербродларың нәтиҗәсендә. Дуслык җиңде. Алла синекләр, әйе. Дуслык. Монда теге дуслык күпере, дуслык салаты булгач, инде бүген чынлап та дуслык җиңде. Э, зур рәхмәт сезгә катнашканыгыз өчен һәм э, безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлар җәмгыятеннән әлеге искиткеч табаларын да кабул итеп алыгыз бездән. Иркә, сиңа Бик зур рәхмәт. тәмле, тәмле ризыклар пешерүеңне дәвам ит. Бөтен өйдә Гаиләңне, бөтен иреңне, өйдә сиңа шул- балаларны. шул табалар инде безнең Һәм шуның белән әлбәттә без эшлибез. бик теләп, бик рәхәтләнеп э, Уфа якларына да, Башкортстан якларына җибәрәбез әлеге бүләгебезне. Иң Рәхмәт, изге Булат. теләкләр белән, җәме? Кайтып Иринаны, Иринага адресрәге менә шул бутербродны булса да кыздырып бир инде. Аның хыялы менә Кукмара табасы алырга. Менә беренче адым ясалган, э, калганнарын инде интернет кибеттән заказ биреп. Ә интернеттан да алырсыз, алына, яме? Була әлбәттә. Я, теләкләрегез булса, рәхим итегез. Теләкләрем э, тамашачыларыма, үземнең Башкортстан тамашачына, яңа Татарстан тамашачыма, тамакларыгыз тук булсын ризык белән, күңелләрегез моң белән. Бергә булыйк, җырда булыйк. Күрешергә язсын, Алла бирсә. Мин сезне яратам. Алар да ишетәсеңме? Алар да без дә сине яратабыз диләр. Я Иркә, рәхим ит. Мин иң беренче ТМТВ каналына бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Инде мин монда өченче, дүртенче тапкыр бугай. Һәрвакыт килгән саен миңа таба биреп җибәрәләр. Өч-дүрт тапкыр килсәм, менә дүртенче таба дигән сүз бит инде бөтен посуда менә бу Кукмараныкы. Инде хәзер салым алырга вакыт җитте, шуңа күрә сәгать тап килде бит. Салым буларак. Бик зур рәхмәт ТМТВ каналына, бик зур рәхмәт тамашачыга. Безне менә ТМТВның премиясенә килеп карап, үзенең бәясен биреп, матур иттереп концерт үткәрергәнебезгә матур иттереп нәтиҗә ясадылар. Халыкка шуның өчен бик зур рәхмәт. Гомумән, әйдәгез, ешрак чакырыгыз, табалар искерә баралар, аларны алыштырырга кирәк. Мин сезне яратам, хөрмәтле тамашачылар, концертларга йөрегез. Бергә булыйк, матур яшик, сәламәтлек телим, гаилә бәхет телим барыбызга. Шулай, иҗади уңышлар теләп калабыз сезгә дә. Менә Әнвәр, бик зур рәхмәт, Башкортстан якларына күп сәламнәр әйт. Мин беләм, анда безне телевидение, ТМТВны карыйлар. Күбрәк карасыннар, туганнарыгызга, якыннарыгызга әйтегез, шундый яхшы телеканал бар икән дип. Инде әйтеп торасы юк, барлык туганнар, Якыннары шулай ук җан атып торалар Иркә өчен дә үзе дә карый ул тапшыруны. Һәм гомумән сезгә, дуслар, бик зур рәхмәтләрне белгертәбез. Э, тапшыруларны карап барыйк һәрдаим, тәмле яшик, тәмле ашыйк. Э, тәмле көрәш тапшыруын һәрдаим ТНТВ каналыннан күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Сау булыгыз!